Октябрь айында Сабантуйга 90 яш тула. 10 октябрьда? 10 октябрьда ул безнең өчен, безнең коллектив өчен генә түгел, инде бөтен шушы Сабантуйда тәрбияләп, Сабантуйда каләм чарлаган, беренче каләмен чарлаган язучылар өчен дә, шагыйрьләр өчен дә, журналистлар өчен дә зур вакыйга дип саныйм мин. Һәркемнең дә моңа бик күп дәүләт әһелләренең биографиясе катнашкан газета һәм бүгенге көндә журнал инде ул. Аның башлана менә шушы 1924 елда Шаһит Шаммазов дигән яшь егет балалар өчен, татарлар өчен, татар балалары өчен газет оештырырга кирәк дип янган идеядан башлана ул. Һәм ул беренче газета, Яшелинче газетасы, ул гарәп имласында, гарәп шрифты белән чыга башлый. Аннан соң инде ул латин графикасына күчә. Менә монда алар бар безнең. Бу инде сугышка хәтле булган чор. Бу чорда язмалар күбесе революцион хәрәкәтне чагылдырган язмалар белән бәйле, анда кулакларга каршы көрәшү, буржуа калдыкларга каршы көрәшү белән бәйле. Ул инде җитди период булган, әлбәттә, безнең. Кемдер язган алар өчен? Балалар өчен. Балалар монда үзләре катнашкан. Менә Сабантуйның шундый бер үзенчәлек белән кызыклы ягы бар инде ул. Ул традиция бүген дә шул килә. Безнең менә без бүген дә әйтәбез, иң приоритет юнәлеш ул безнең балаларның иҗаты, балаларның үзләренең язуы дип әйтәбез. Өлкән язучылар һәм шагыйрьләргә караганда, журналистларга караганда без менә шушы балалар иҗатын чагыштыру, балалар иҗатын таныту, аны бастыру ул безнең приоритет юнәлеш. Шушы вакытта гына нигез салынган булган инде. 24 елда монда комсомолның да әле ишеп кына килгән вакытлары, әле Мәскәүдә дә әле балалар газеты чыкмаган вакыт бу. Бу әле без инде менә 24 елдан соң 25 елда гына чыга башлый Пионерский правда газетасы. Ягъни böyle без монда татарлар әле Татарстанда алдарак та барганбыз бу мәсьәләдә. Әлбәттә ул теге пропаганда өчен инде, теге дәүләт идеологиясе ул вакытта шуның белән бәйле булган. Соңгы чорда ул колхозлашу монда тарихы белән бәйле язмалар бар. Ничә тираж белән чыккан, ничә данә? Ул билгеле Җиргә таралганмы, бөтен республикагамы? Ул бөтен республикага таралган. Ул вакытта тиражлар 100 меңнәр белән исәпләнә. Менә ул бит инде пропаганда чарасы булган. Менә монда теге син сатып алырга телисеңме дигән формада түгел. Ул инде шул вакыттан башлап теге дәүләт башланган. Ул 10 меңнән, 20дән, 30дан, 40дан шулай иттереп, гомумән сугышка кадәр дә, сугыштан соң да ул менә шундый күп тиражлы, 100 меңле тиражлы булып бастырылган инде. Аннан соң сугыш башлангач 41 елда ул тукталып тора. Анда язган, анда иҗат иткән журналистлар алар фронтта көрәшәләр. Сугыш беткәннән соң менә 61 елда инде сугыш беткәннән соң хайран дәвр үткән була. Ул вакытта Венера Ихсанова бу Сабантуй газетын яңадан торгыза. Менә аның яңадан торгызу период вакытында беренче редактор дип аны һәм аның чоры инде бу инде сугыштан соңгы балалар дөньясы белән бәйле булган, совет чоры белән бәйле булган язмалар. Бу монда инде әлбәттә теге революцион хәрәкәт юк. Монда инде хәзер кулаклар инде җиңелгән, буржуазия җиңелгән, бу инде совет дәүләтенең ныгыган вакытта, бигрәк тә безнең теге җиңү белән бәйле. Әмма бу чорны мин торганлык чоры дип әйтмәс идем. Менә бу Сабантуй газетына кагылышлы ягыннан Сабантуй газетасында бик күп төрле кызыклы әйберләр басылган. Анда өлкән газетләрдән аермалы буларак рәсемнәр, төрле инфографика, менә без бүген теге бик модалы сүз инде ул фото. Алар аны файдаланганнар улай берне. Аны бит сугышка кадәрге анда бар, анда әзрәк бит. Текстлар. Анда менә күргәнегезчә монда күбрәк текстлар белән бирелгән инде. Әлбәттә, теге технологиясе дә ул вакытта авыр булганда сыйфаты күренеп тора инде. Безнең типографияның да мөмкинлекләреннән тора бит инде ул. Соңрак инде менә сугыштан соң инде инфографиканы һәм теге визуаль бирү мөмкинлеге үскән. Мәсәлән, аермалы буларак өлкән газетләрдән шулай ук менә мондый баш исемнәр инде рәссам ясап, аны ни белән генә шрифт белән генә бастырмыйча, ул ясау әлбәттә балалар матбугатында киңрәк урын алган булган һәм әлбәттә ул теге күбрәк эш сорый торган һәм күбрәк хезмәт сорый торган эш булган ул. Ничә чорга бүленә ул гомумән? Менә беренче сугышка кадәр, аннан сугыштан соң менә Венера Ихсанова чоры дип карыйк инде. Аннан соң Розуто Фитолова, Роберт Миңнуллин. Менә Роберт Миңнуллин чорында ул эшләгән, бу баш мәкалә эшләгән чорда инде Сабантуй газетасы, Яшелинче газетасы Сабантуй булып үзгәрә. Ни өчен? Ул вакытта бу инде 90-нчы еллар үзгәртеп коручылары Яшелинче ул вакытта
без бит идеологияны үзгәрттек. Илдәге идеология белән бергә безнең гәзиттә үзгәрергә тиеш иде. Сабыйга түгел анда бала чагым, балакаем түгел. Сабан туе ул безнең татарның монда гәзите бурла хәзер милли тәрбиягә күбрәк. Монда идеология бит алмашынса да без менә безнең төп максат була бу гәзитене татар баласы өчен чыга торган гәзитене безнең милләтне саклауга юнәлтү. Дип саныйм мин Роберт Табиш. Ул фикерне шулай дип уйлагандыр үзгәрткән вакытта. Шуңа күрә ул менә аның теге шрифтларда бизәлеше дә ул безнең менә теге Сабантуй, андагы сөлгеләр белән бәйле, андагы көрәшләр белән бәйле. Һәм гомумән ул уен ул. Сабантуй бит ул менә балаларны көтеп алган уен. Хәтта менә без өлкәннәр аны ул бәйрәмне бик көтеп алып, инде теге безнең өчен иллюзия булмаска да мөмкин анда әллә нәрсә көтелгән көрәшләр анда тыкылган менә балаларның иң куанып көтеп алган бәйрәме ул. Шуңа күрә шул формада, шул уен формасына кирип китә инде ул. Аннан соң Ләлә Гыймадиева чорында монда инде компьютерлашу чыгып килеп кергән вакытлар бу. Беренче компьютерда версткалана башлый гәзите менә шул чорда инде. Бу Роберт Мөңгән шунда югары. Әле юк. Ул вакытта әле компьютерлар кергән, бөтен нәрсәне теге машинкада бастыралар. Шуны аннан соң кәгазьдә килеш инде бөтен редакцияләр бөтен нәрсәләрне җаваплы сәркат дип аны макетка сала. Шул макет белән без төшерәбез типографиягә. Шул типографиядә бик зур авыр зур хезмәт булган инде дөресен әйткән вакытта. Компьютерлашу белән кергән компьютерлашу чорында әлбәттә верстканы без монда редакцияләр эшли башладык. Бу инде шул Ләлә Гыймадиева чорына туры килә. Монда безнең өчен бик зур гаҗәеп гомумән компьютерның редакциягә килеп керү ул безгә бик зур инструмент бирде инде безнең иҗат өчен. Аннан соң инде менә хәзер мин баш мөхәррир булып эшләгән чорда Сез ничәнче елда? Мин 2004 елдан быел инде мин эшли башлаганга 10 ел вакыт була. Ул вакытта 10 ел элек без Сабантуйның беренче сайты пайда булды мәсәлән, ул вакытта инде. Ул вакытта әле шулай ук бөтен ул кирип кенә килгән вакыт иде, әмма безнең өчен ул бигрәк тә кирәк. Балалар бик актив катнашалар, алар теге прогрессив дип инде без сайтны ачып җибәрдек. Ул 2нче гимназиядә аның презентациясе үтте безнең. Әле эшлимсең сайт? Ул сайт эшли, әлбәттә инде хәзер үзгәрде. Ул инде аңтыгы әлбәттә үзгәрде. Ну безнең планнар бар хәзер аны менә безнең бит быелдан башлап гәзите журнал рәвешендә чыга, айга 2 тапкыр килә торган. Журнал рәвешендә шундый төсле мавыктыргыч тактилияттан тотып караган юбилей саны менә бу безнең әле яңа гына менә мин моны әле яңа гына цехтан алып мендем, мин үзем алып беләсем килде, күрәсем килде, чөнки бу безнең бу юбилей санында бөтен тарих бар. Һәм без моны бик тырышып әзерләдек. Безнең почта аша 4000-гә якын язучы бар һәм 1000 тирәсе безнең альтернатив подписка белән тарала. Алар мәктәпләргә таралалар, мәктәпләр аша тарала торган өлеше бар аның. Монда инде безнең бөтен тарихны без тарихны эченә алырга тырыштык.